Тапшырының алдағы кытлау сәләмен без Иске Колатка районы Яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Шахмуратова Әлфия Сәлимҗан кызы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Равил Камилович, улы Рамил, кызы Альбина, кияве Руслан, килене Нәйля, оныклары Амир һәм Тимур, әнисе Сәйдә Юнусовна, кайнанасы Рәшидә Муталляповна, кода-кодагылары һәм барча туган кардәшләре котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтыным минем, үзен тулайым гаиләсенә багышлаган чын хатын буларак бу юбилеена җитеште, дип башлаган үз язмасын Равил абый. Бөдрә чәчле, кыңгырт күзле матур, яшь гүзәл кызга гашыйк булып йөргән мизгелләрем әле һаман да күз каршымда. Аның белән гаиләбезне корып, без кулга-кул тотынып, бар затны бергә булдырырга, һәр авырлыкны бергә җиңәргә, шатлыкларны уртак бүлешергә өйрәнә алдык. Алдыбызда киртәләр күп очрады, әмма Әлфиям үзенең сабырлыгы, төпле акылы белән миңа һәр вакыт киңәшләр биреп, һаман алга атлатты. Шөкер, өебез корылды, балалар да инде үсеп җитеп, икесе дә югары белемнәр алып, үз гаиләләрен булдырдылар. Без Әлфиям белән бик бәхетле әби-бабай булып яшибез. Кадерлем минем бик тырышта. Ул кош-корт, бакчада яшелчә, җиләк-җимеш һәм чәчкәләр үстерергә ярата. Һәр вакыт пөхтә иттереп җыештырган өйдә тәмле ашлар пешереп, гаилә учагын дөрләп яндыручым ул минем. Әйтергә кирәк, өстәвенә ул бик сабырда. Картайган әти-әниләребезне авыраган көннәрендә дә бер агызар чыгармыйча тәрбия кыла. Моның өчен дә бик зур рәхмәт аңа. Яраткан кешем минем. Рәхмәт сиңа янәшәмдә булып, үзеңнең мәхәббәтеңне бүләк иткәнең өчен. Әле озын-озак шулай бергә яшәсә идек. Эзләсәм дә таба алмамын. Синдәй кеше мин бүтән. Аның хакта мин аңладым кадерлем инде күптән. Хөрмәтем сиңа карата шиксез якыным минем. Күзләреңдә һаман очкын, күрәм мәхәббәт синең. Барсы да әкрен генә алга таба барабыз. Нигә генә ашыктырып, гомер куып чабабыз. Бер тик туктап алыйк әле, утырып вакыт табып, булган хәлләрен сөйләшик, уртакка ярып салып. Ир белән хатын гына без түгел инде бик күптән. Якын кешеләр булдык бит, дус, туган сыман күктән. Телим бәхет, анысы булса алда матур яшәрбез. Мәхәббәткә күмелешеп, яшеннәрдә яшнәрбез. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниебезнең дә күңеле саф. Куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырдай җылы, тавышы чишмә чылтыравыдай ягымлы. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит юбилей бәйрәмеңдә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта балам диеп җылап üzелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш без елаткан булсак тормышта. Төрле хәлләр булды, газизебез, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген бала оныкларың рәхмәт укый, яшә әле безнең шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең, алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр, бар онук һәм сөйгән баладан. Хөрмәтле Әлфия Сәлимҗановна, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Ömür uza,
Ölmek tuza, yıllar burazna sıza. Bal kuva koy bir kişiler, bir-birsin uza uza. Senden de kala bu dünya, ol minden de kalaşak. Her birimiz bir gün Huday karşısına barışak. Senden de kala bu dünya, ol minden de kalaşak. Her birimiz bir gün Huday karşısına barışak. Yakınlarını kadirlerlik iman bulsun canlarda. Biz Hudaydan baylık tügel, sağlık sırık tağınardan. Senden de kala bu dünya, ol minden de kalaşak. Her birimiz bir gün Huday karşısına barışak. Senden de kala bu dünya, ol minden de kalaşak. Her birimiz bir gün Huday karşısına barışak. Решат, ты знаешь, как я тебя сильно люблю? Не было еще ни одного дня, чтобы я сомневался в своей любви. Матурам, başarılı. Hoş. Nasıl kursunlar öyle, как я тебя люблю? Бар dünyada her kimning de nasip bo'lgan ilishi. Xudoy yozganidan eli uzalmagan bir kishi. Senden de kala bu dünya, ol minden de